Жаңалықтар вақты өз ішін башлап жіберді. Студияда Олсын Риева, исәмсіз. Ознақайда түзіклендіру ішлері бойынша көшіме кеңешме ұзды. Самокатларда қорқынышсызлық турында истен шығарырға ярамый. ОМС полисі бойынша ненде стоматологик процедуралар бұшлай жасала. Ознақай районында біздің ішік алды республика көлем программаны тұрмышқа ашыру бойынша зор іш алып барыла. Әлігі программаның үтәлішін текшіру мақсатынан район башлығы Марсель Шайдулин жетекшілер түзіклендіру ішлері бойынша білгішлер қатнашында көшіме кеңешме ұздырды. Толырақ алдағы сюжетімізді. Біздің ішік алды республика программасы бойынша 2021 елда Ознақай районында 21 ішік алды түзіклендірілі. Шуларның 5-сі Оқтөбе бистесінде, 5-сі ауылларда, 11-і Ознақай шәһәрінде. Программаның мақсаты көп фатирлы йортларда яшаушылар үшін оңай шартлар тудыру. Район бойынша алғанда іш инде 30%-қа башқарылған. Ишік алларын түзіклендіру 15 сентябрға түгелленерге тиеш деп білдірді район жетекшісі Марсель Шайдулин. Барысы да халық үшін эшләнә дип искәртте ул. Бүгінгі күндә инде 10 ишек алдында эшләр тамамланды. Бу инде юл эшләре, тротуарлар, стоянкалар, парковкаларны эшләп бетердек. Әле менә шулай ук инде освещение буенча эшләп бетерәсе бар. Әле МАФ, игровой площадкалар, балалар өчен спорт майданчыклары алып кайтып урнаштырырга тиеш. Шуңа күрә инде бик зур рәхмәт президентыбызга, бик зур рәхмәт үзебезнең подрядчикларыбызга вакытында тырышып эшлиләр. Безнең ишек алды президент программасы 32 муниципаль районда башкарыла. Президент ярдәме белән, Татнефть гаммави җәмгыяте ярдәме белән район җирлегендә ишек аллары үсә, ныгый, заманча төс ала. Ә матурлыкны саклап тоту кешенең үзеннән тора. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Түзіклендіру ішлері хищиксіз әйбет, шәһәрібізде велодорожкалар түзіліші дәвам ете. Алар білән ишік алларында да йөріп була. Шуңа электр самокатларына ихтияж көбейгәннән көбәйе, әмма әлеге хәрәкәт шарасына файдаланып, қорқынышсызлык турында истән чыгарырга ярамый. Татарстан дәүләт автоинспекциясе игътибарлы булырга һәм тиешле кагыйдәләрне үтәүне сорый. 2021 елда республика юлларында электр самокатлары белән файдаланучы затлар катнашында 10 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 1 кеше һәлак булган һәм 10 кеше яраланган. Моннан тыш республика сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматларына караганда электр самокатлары кулланганда имгәнгән 900-гә якын кеше медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать иткән. Целью обеспечения безопасности. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре тарафыннан юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү максатыннан мондай хәрәкәт чараларын кулланучы затлар белән профилактик эш алып барыла. Агымдагы елда Россия Федерациясе 12-29 статьясы буенча шундый җайланмалардан файдаланучы 900-дән артык зат административ җаваплылыкка тартылган. Хукук бузулар арасында машиналар йөрелеше буенча хәрәкәт итү җәяүлеләр кичүеннән тыш хәрәкәт итү өлеше киселеше, җайга салынылы җәяүлеләр кичү юлын светофорның тыю сигналына кисеп чыгу. Шулай ук транспорт чарасының техник характеристикалары булган мондай җайланмалардан файдалану очраклары да ачыклана. Әлеге җайланмалардан файдаланучыларга да, машина йөртүчеләргә дә таләпләр кагыла. Шуңа күрә алар белән идарә итү өчен транспорт чаралары белән идарә итү хукукы булу кирәк. Агымдагы елда тиешле хукукы булмаган транспорт чарасы белән идарә иткән өчен 8 машина йөртүче административ җаваплылыкка тартылган. Право. Управление госавтоинспекции. Дәүләт автоинспекциясе идарәсе электр самокатларын һәм мондый җайланмаларны ябык территорияларда һәм махсус билгеләнгән участокларда кулланырга киңәш итә. Ә хәзер башка темага. Тешләр артыннан сыйфатлы итеп карасаң да стоматологик авырулар белән һәркем очраша. Аларны вакытында дәваларга йөрмибез, чөнки авыртудан һәм бәяләрдән куркабыз. Сыналган стоматолог булмаган һәм акча шикле очракта дәүләт поликлиникасына барырга кирәк. ОМС полисы буенча нинди процедураларны бушлай алырга була? Бу мәсьәлә турында тулырак алдагы сюжетта. Сыналган стоматолог булмаса һәм акча шикле очракта дәүләт поликлиникасына барырга кирәк. ОМС полисы буенча сырхауханәдә кариес, пульпит һәм периодонтит түләүсез дәвалана. Поликлиника города Альметьевска. Әлмәт шәһәренең стоматология сырхауханәсендә табиблар тешләрне, кариесны һәм аның өзлегүләрен дәвалаганда сыйфатлы пломбировка материалларын кулланалар. Үз эшләрендә алар ОМС программасы буенча Россиядә ясала торган материаллар белән эшли. Дәүләт стоматология сырхауханәләрендә чит ил материалларында да эшлиләр, әмма инде түләүле бүлектә. Шәхси клиника белән чагыштырганда монда бәяләр һичшиксез түбәнрәк. Дәвалауның иң кыйммәтле түре протезлау ОМС программасына керми, әмма кайбер категория гражданнарга шулай да бушлай ясала. Мы предоставляем ветеранов труда.
который достиг Бушлай протезированиені біз пенсия яшіне жеткен һәм инвалидлығы болмаған хезмәт ветераннарына ясыйбыз. Біз аларға толысынша түше тұрған протезлар, өлішше түше тұрған протезлар, бюгел протезлар, күпірлі пластмасс протезлар ясыйбыз, коронкалар қоябыз. Бұл категория бойынша төлеусіз протезлауға Илдус Камалов та ілеккен. Мин 10 ел элек йөрдем инде. Куйдылар бик яхшы булды. Хәзер яңадан куям. Бушлай протезлау буенча бөтен мәгълүматны Халыкны социаль яклау департаментында алырга мөмкин. Алсу Нуриева, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт шәһәренең Здоровье сәламәтлек паркында Түбән Новгород һәм Киров Звонари кыңгыраучылар катнашында Каракүз фестивале кысаларында Звенящий город мәдәни проекты узды. Кыңгыраулар нинди була һәм кыңгырау кагарга кайда өйрәтәләр? Бу турыда Алсу Амирова белеп кайтты. Кыңгырауларда чыңларга әлмәтлеләрне Киров шәһәреннән Владимир Страvanов өйрәтте. Ул мәктәптә укыган чагында чиркәүгә чоң кагарга менгән һәм кыңгырау тавышына гашык булган. Хәзер үзе балаларга һәм өлкәннәргә дә кыңгырау сәнгатен укыта. Чиркәүдә чоң кагучы булып эшли. Чоң кагарга өйрәнер өчен махсус белем кирәкми. Бары ритмны хистәргә генә кирәк ди ул. Звон был неотъемлемой частью быта. Кыңгырау чыңы узган гасырлар көнкүрешенең аерылгысыз өлеше булган. Кешеләрне дуга кылырга җыйган сигнал коралы булган. Россиягә кыңгыраулар бераз соңрак килә. Алар безгә католиклардан күчә. Шуннан бирле Рәсәйдә кыңгырау чыңы үз юлы белән китә. Хәзер аны башка илләрнең кыңгырау белән чагыштырырлык түгел. Көнчыгыш белән дә, Европа белән дә аларны бер кайчанда бутап булмый. Кыңгыраулар бронза, кургаш, бакыр катнашмасыннан ясалган. Шуңа күрә әз генә кагылуга да алар тавыш бирәләр. Звенящий город фестивалендә һәрбер теләгән кеше кыңгырауда чыңлап карый ала иде. Һәр кыңгырау яңгырашы үзенчәлекле. Һәрбер чоң кагучының да уены уникаль. Аларны берләштерә торган бердән-бер әйбер ул ритмны саклау. Чоң кагу бер тавышта булса, барса тыныч дигән сүз. Кызурак чоңнарны бәйрәм башланганда кулланалар. Показать творчество колокольного звона. Чоң кагу минем өчен тормыш мәгънәсенә әйләнде. Мин беренче мәртәбә 11 яшендә чоң кагара менгән идем. Хәзер миңа 17 яшь. Чоң кагу миңа энергия бирә. Серафим әйтүенчә, кыңгырау чыңлаганда ул фәрештәләр белән сөйләшкәндәй булам ди. Гомумән, христиан дине әһелләре кыңгырау чыңын тыңлау күңелне чистарта, тынычландыра диләр. Чоң кагарга өйрәнер өчен Чиркәү яны мәктәпләрендә укырга мөмкин. Алсу Амирова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Каракүз фестивале тәмамланса да, аның кысаларында узган чараларны әле бик озак хәтердә сакларбыз. Шуңа күрә иҗади берләшмәләр эшчәнлеге хакында да сөйләүне дәвам итәбез. Чиратта кәсепчеләр. Алар шимбә-якшәмбе көнне Чайный дворик скверында әлмәтләрне үз эшләре белән куандыра алды. Әлмәттә икенче тапкыр печән базары ярминкәсе узды. Идел буе халыкларының этник музыкасы 10 июльдә 4-тән 9-га кадәр Каракүз фольк-фест кысаларында яңгырады. Уяв ансамбле шуашларның халык иҗаты, гореф-гадәтләре һәм йолалары белән таныштырды. Татар халкының мирасын Сырнай фольклор ансамбле тәкъдим итте. Узорица, Хмельная Ворга, Закария, Шонер Паул һәм башкалар тәкъдим итте. Фестивальне Әбием Project егетләре япты. Алар халык һәм фольклор музыкаль композицияләренең үз эшкәртүләрендә тәкъдим итте. Башта халык сүлпәнрәк җыелса да, азакка таба тамаша кыза барды, халык саны да артты. Оештыручылар фикеренчә, фольклор музыка биредә электрон музыка һәм модерн белән кушылма рәвешендә тәкъдим ителде. Безнең фестиваль 2 көнгә бүленгән. Берсе ул төрек халыкларына багышланган концерт программасы. Бүген инде фольклор күбрәк. Фольклор дип әйткәндә инде безнең монда шуашлар да бар инде, урыс халкының җырлары да бар, татарларныкы да бар. Әлбәттә Мария Элдан да килгәннәр. Һәм безнең ерактан килгән кунакларыбыз ул Кырым татарлары, тагын шулай ук Якутиядан килгән безнең кунагыбыз. Барлыгы бергә 18 коллектив безнең монда җыелган. 9 июль көнне 4-тән 9-га кадәр этник музыка фестивале Каракүз Turkish Fest белән бергә 18 иҗат төркеме Каракүз скверындагы сәхнәдән шәһәребезнең кичләрен мәдәни һәм борынгы әби-бабаларыбыз белән тоташтыргандай итте. Раил, ничек сиңа менә бу фестиваль? Бик яхшы, чыгышымны уже ясадым пляжда. Хәзер менә урамда минем рубриканы төшереп йөрибез кешеләр белән. Бүген кайф вообще бик яхшы күтәрен. Көндез пляжда чыгыш ясаган Раил Арсланов кич үз чыгышын Ленин урамында дәвам итте. Ул тамашачылар соравы буенча концерт оештырды. Сәхнәдән ясаган чыгышны күрә алмаучылар башкаручының YouTube'тагы каналыннан карый алачаклар.
Бик яхшы, минем подписчиклар келді, анда бүтін залны тутырдылар. Менен интервью алыштылар, автограф, фотоға түштілер. Но мен өзімнің шығышым білән тоже бик нық қанағат, бик мощны болды десем була. Әйбәт. Әлмәт үзгәрә дә үзгәрә, килгән сайын монда күңелле ди Раил Арсланов. Августта музыкаль альбомы чыгачагын һәм шуның өстеннән эшләвен билгеләп үтте. Нәрсәләр монда тәкъдим ителә? Монда без Омск шәһәрендә иҗат итүче Малики дигән базар кешесенең үзенең бу эшләреннән эшләгән әйберләрне күргәзмә итеп күрсәтергә алып килдек. Һәм аларны халыкка тәкъдим итәбез. Халык бик яратып барады, килеп инде аларны кулланып тапаранлар. Аласылары да килде, мөмкин булганнарын сатып та бирде аларга. Менә шушы базар халкының мәдәнияте, сәнгате менә буларга тәкъдим ителә. Каракүз фестивале шәһәребез халкына да, кунакларына да хуш килде. Тамашачылар оештыручыларга рәхмәт әйтеп, тагын уздырылган очракта килүләренә иманнары камил булуын әйтте. Монда беренче мәртәбә килдек бу фестивальгә, Каракүз фестиваленә. Бүтән әйбер бик ошады. Бүтән балаларга бик рәхәт монда булды, мастер-класслар үттеләр. Тагын берәр булса шундый фестиваль обязательно килербез. Лина Хасаншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шимбе Каракүз скверында Идел буе фольклор ансамбльләре чыгышы шәһәребез халкын һәм кунакларын сөендерде. Моннан тыш мәйданчыкта күп кырлы сәләтле шәхесләр белән дә танышырга була иде. Каракүз проекты кысаларында Пишән базары Ленин урамында эшләде. Ул үзенең матурлыгы һәм энергетикасы белән җәлеп итә. Пишән базарын берничә ел рәттән Казанда үз күзләре белән күреп, анда катнашкан Айдар Газизуллин туган төбәгендә күрергә хыялланган. Ул үзе Абдрахман авылы мәдәният йортын җитәкли. Шуңа күрә милләт өчен янып яши торган актив яшьләрнең берсе. Без шушы Әлмәтебезне гөлбакча итәргә тиеш. Һәм менә бик зур тиз ритмда яңа биналар белән инфраструктурасы белән үсә барган шәһәребезне без инде рухи яктан да үстерергә тиеш. Бүген татар яшьләренең милләт язмышына карата үз фикере булуы мөһим. Урбан татар чаллы яшьләр оешмасының махсус мәйданчыгы әнә шул фикерне алга сөрде һәм әйтергә кирәк, күпләрнең игътибарын җәлеп итте. Борынгы милли кием үрнәкләрендә башкарылган заманча кием салым, бизәнгечләр, күннән тегелгән аяк киемнәре һәм сумкалар, буларның барысы да калабыз халкы һәм кунаклары өчен тансык күчтәнәчләр. Мин бу Пишән базарын интернеттан карап күреп бара идем, Казанда булганда кызыгып, шулай күрәсе килеп, кайберләрен Инстаграмнан да карап барам, һәрберсенең алган товарларында инде минем монда 3-4 меңне сатучыныкын миллилекне үстергә кирәк, аны сакларга кирәк. Таратырга кирәк. Бик матур, бик күркәм, бик хупшы әйберләр миңа бик ошый үземә. Пишән базары халкыбызның борын заманнан килгән истәлеге генә түгел, гореф-гадәте дә. Шуңа күрә аның үзен татар дип санаган яшьләр өчен әһәмияте дә зур. Мероприятиелар күп түгел татар халкы өчен. Һәм менә Татнефть поддержкасы белән бу мероприятиелар зурайып бара һәм эштә бик җылы. Безнең бит инде менә бу выставкада без күреп алабыз. Безнең атрибутика киемнәр бар, анда кызлар өчен алкалар һәм икенче әйберләр. Бу бик популяр итә. Бу шул хәйтән брендлар сымы Louis Vuitton, Armani. Бу безнең үзебезнең татар бренд. Пишән базары кысаларында Казаннан рәссам Руслан Ибраһимовның күчмә күргәзмәсе оештырылган иде. Өстәвенә тәмле ризыклар, затлы шәйләрдән авыз итәргә булды. Лина Хасаншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.